Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез булыр, Аллаһ насыйп итсә, Аллаһны мактау һәм шөкр кылу турында. Бүген инде безнең бүген 1 апрель бит, шулай бит. Ялганлыйбызмы әзрәк, юкмы? Ялганларга ярамыймы, юкмы? Muhtaram kardeşler, әлбәттә инде 1 апрель ул теге 1 апрель никому не верю дигән сүз безнең мөселманнарга әлбәттә туры килеп бетми. Шуңа күрә дә алдан ук кисәтеп куям. Монда бәлки белүчеләр дә бардыр, бәлки юктыр да шулай бит. Бәлки дусларыбызга бер ишарә булыр. Без мөселманнар, мөхтәрәм кардәшләр, бер вакытта да алдаламыйбыз. Әгәр уен көлке алдауга нигезләнгән икән, ул мөхтәрәм кардәшләр гынах. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә сахабаларына, бер вакытта да алдаламагыз ди. Сахабалар әйтәләр, без алдаламыйбыз, Расулуллаһ ди. Мин ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, уйным көләм ди, ләкин бер вакытта да алдаламыйм ди. Сез дә үзегезнең уен көлкеләрегездә алдаламагыз ди. Ягъни уен көлеп әйткән вакытта да ялганларга ярамый. 1 апрельнең бөтен көлкеләре, уеннары ул нигезләнгән ялганлауга. Бу булды, теге булды, шулай бит анда. Ялмаса сине чакыралар, тегеләй болай дип. Алар бөтенесе ялганга нигезләнгән. Бөтенесе дә. Шуңа күрә дә шушы ялганга нигезләнгән булса, ул безнең динебезгә каршы килә, ул ялган булып санала, ялган үз чиратында әлбәттә инде харам, тыелган гынах була. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшәсе сүзебез Алла бирсә, Аллаһны мактау һәм шөкр кылу дидек. Абу Хурайрадан килгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Куллу амрин зи балин ла юбдау фиһи бил хамди aqta." Һәр бер эштә Аллаһы Тәгаләне мактау белән башланмаса, ул эшнең бәрәкәте булмас ди. Ул эш киселгән ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә без һәр вакытта да мөселман кешесе Аллаһы Тәгаләне мактарга тиеш. Бу безнең чагыла әлхәмдүлилләh дигән сүзебездә. Шулай көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям бер сахабадан сорый, хәлләрең ничек ди? Сахаба әйтә, радиллаһу анһу, әлхәмдүлилләh ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, менә шушы сүзне мин синнән ишетер өчен сорадым хәлеңне ди. Ягъни әлхәмдүлилләh дигән сүз ул безнең Аллаһы Тәгаләгә булган мактавыбызны шушы рәвешле үз эченә ала. Әлхәмд без аны мактау дибез. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, бу сүзнең тәрҗемәсе юк. Татар теленә булсын, рус теленә булсын, хвалить, восхвалять дип тәрҗемә итәргә була, ләкин ул аның туры тәрҗемәсе түгел. Хәтта Аллаһ Тәгаләне мактаган вакытта да без аны мактый алмыйбыз, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең телебез белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шуңа күрә дуга кылган вакытта дуга кыла торган була: "Я Рабби, син үзеңне ничек мактасаң, шул мактаулар сиңа булсын" ди. Безнең әйткән сүзләребез, ирхамукалла, безнең әйткән сүзләребез, алар берсе дә Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә туры килми, дөрестлектә, чынлыкта. Шуңа күрә кешенең мактавы һәр вакыт кимчелекле булып кала. Ничек кенә әйтсә дә, ничек кенә мактаса да. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, без намазларыбызны укыганнан соң да кыйбла не там, кыйбла в другой стороне. Сюда. Лучше вообще во время хутбы не читайте лучше. Вы что хотели прочитать? Сунну? Да потом прочитайте. Да, во время хутбы лучше не читать, потому что хутба это ваджиб, а сунна это сунна. Аллаһ субханаһу ва тәгаләне без, мөхтәрәм кардәшләр, һәр вакытта да мактыйбыз. Әмма безнең мактауларыбыз кимчелекле дидек. Шуңа күрә дә намазны укып бетергәч тә без нәрсә дибез? Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла дибез. Менә шушы астагфирулла дип әйтү, бу Аллаһы Тәгаләгә: "Я Рабби, әгәр дә сине берәр ничек ялгыш сүз белән, эшем белән сиңа ярамаган эш эшләсәм, мине гафу кыл" дибез. Хәтта намазыбыз да, мөхтәрәм кардәшләр, безнең Аллаһ Тәгалә каршында кимчелекле, чөнки ул тиешенчә Аллаһы Тәгаләне мактамый. Хәзер күз алдына китерегез инде бөтенләй Аллаһ Тәгаләне танымаган, мактамаган кешене. Менә шуннан соң безнең аңлашыла да. Кешеләр һәр вакытта әйтәләр бит:
Менә бу кеше яхшы кеше диләр. Урламый, таламый, гынах кылмый, эчми, тартмый, гаиләсен тәэмин итә. Ну и что, Аллага ышанмый ул. Ну бит ул бөтен принциплар белән яши. Бөтен принциплар белән яши. Менә дин чакырган бөтен принципларда бар аның. Я булмаса, ислам динен һәм башка диннәрне чагыштырган вакытта, алар бөтенесе дә яхшыга чакыра диләр. Бөтен дин дә яхшыга чакыра. Бөтен дин абсолютно. Юрлама, талама, шулай ук, шулай бит инде кешеләргә яхшы бул, пацифист бул, тегесе монсы. Ләкин һәр бер диннең нигезе, ул мөхтәрәм кардәшләр, яхшыга чакыру гына түгел. Диннең нигезе Аллаһы Тәгаләне мактау. Һәм шул дин дөрес була Аллаһы Тәгалә каршында, кайсысы Аллаһы Тәгаләне дөрес итеп мактый. Менә диннең нигезе шул. Әгәр Аллаһы Тәгаләгә ярамаган әйберләр сөйләсәң, аның турында. Мәсәлән, аның кызлары бар, балалары бар, я башка шундый сүзләр белән әйтсәң, яки Аллаһ Тәгалә берәү генә түгел, икәү, өчәү, бишәү, унау дисәң, я булмаса Аллаһ Тәгалә менә моны тыймаган, моны тыйган дип әйтсәң, булар бөтенесе Аллаһы Тәгаләне мактауга каршы килә. Һәр диннең нигезе ул Аллаһы Тәгаләне мактау, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә хәзерге заманның үзенә күрә бер әйтик инде, демократиясе дип әйтикме инде, ул Аллаһы Тәгаләне мактауны алып ташлады да диннең калган бөтен әйберен калдырды. Ибер караганда кеше тормышында бер нәрсә үзгәрмәде. Шулай бит. Дин әйтә үтермәде, закон әйтә үтермәде. Дин әйтә урламады, закон әйтә урламады. Дин әйтә гаилә кырды, закон әйтә распишись. Дин әйтә балаңны тәрбияләде, закон әйтә уголовная ответственность балаңны карамасаң ди. Шул ук. Бөтен әйбер дә шул ук. Менә бу Аллаһы Тәгалә юк дигән лозунгны игълан иткәч, кеше өчен бер караганда бер нәрсә үзгәрмәде. Әмма Аллаһы Тәгаләне мактау бетте. Менә хәзерге кешеләр әйтәләр бит, Совет чоры нинди әйбәт чоры диләр. Менә олы кешеләр утырамында шулай бит. Нинди әйбәт иде Совет чорында, социаль тигезлек, квартир бирәләр. Ягъни син үзеңне мактаганны яраттың Совет чорында. Аллаһы Тәгаләне мактамаганны син оныттың. Совет чоры әйбәт иде кеше өчен. Гарантиялар бар иде шулай бит, эш бар иде. Мин паспорт тотып чыгып китсәм хәзер Сахалинга, барып эшкә урнашам, миңа торырга урын бирәләр иде. Әйбәт иде. Кеше макталган иде ул чорда. Әмма Аллаһы Тәгалә макталмаган иде. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, һәр бер нәрсәнең дә, эшнең дә башы, ахыры ул Аллаһы Тәгаләне мактауды. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә без һәр вакыт әйтәбез әлхәмдүлилләh дип башлыйбыз һәр бер эшләребезне. Авырсак та, хәтта сәламәт булсак та, тишкерсәк тә. Шулай бит, менә монда тишкереп алдылар, шулай бит инде. Тишкерсәк тә әлхәмдүлилләh дип Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Аллаһы Тәгаләне мактау чагыла, сизелә шулай бит. Безнең иң беренче сүзебез ашаган ичкәннән соң. Әлхәмд. Әлхәмдүлилләһи аллази адгамана ва сақана ва джагалана минал муслимин. Иң кыскасы шулай бу дуганың инде. Я булмаса кимендә әлхәмдүлилләh дип әйтеп кую. Аша бетергәч. Нәрсә өчен әйтелә? Бу ашаганнан соң әйтелә торган сүз түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Бу Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәткә шөкр кылуның бер символы булып тора. Кеше ашады һәм ичте. Әлхәмдүлилләh диде. Әлхәмдүлилләh дип әйтә Аллаһ кеше. Менә шушы ризыкны бирүче Аллаһ Тәгаләгә. Шушы ризыкны шушы стәлгә кадәр китереп җиткезүче Аллаһ Тәгаләгә. Һәм шушы ризыкны безгә ашарга бирүче Аллаһ Тәгаләгә. Һәм шушы ризыкны безнең җаныбызга шифалы кылучы, тәнебезгә шифалы кылучы Аллаһ Тәгаләгә. Ризык, ул мөхтәрәм кардәшләр, үзеннән үзе безгә шифалы түгел. Анда булган аксымнар, углеводлар, шулай бит, я булмаса башка әйберләр, алар безгә шифа бирә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән. Без химик элементлардан торабыз, шуңа күрә ризыкны да химик элемент буларак карыйбыз. Әмма Аллаһы Тәгалә шифа бирә химик элемент булганга түгел, үзенең рәхмәтен салганга күрә шушы ризыкка.
Шушы ризык аркылы без тәнебезне көчәйтәбез. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтәбез, шифасы булсын шушы ризыкларның дибез. Хәзерге вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы әлхәмдүлиллә дип мөгаен әйтмәү аркасында кешеләр тамакларын туйдыра алмыйлар. Нишләп таза кешеләр күп? Нишләп күп ашыйлар? Нишләп кеше күп ашый, тамагы туймый аның? Тамак туйса кеше ашамый ул. Тамагы туйса. Туктый, аны кешеләп ашап булмый. Ул бит ризык, ләззәт. Тамагың туйган икән, ул ләззәт бирми. Ләкин нишләп тамак туймый? Ризыкның шифасы юк. Аллаһ Тәгалә бу ризыкка шифа бирмәгән. Һәм кеше аны тутыра. Тамак туйганын ул аның сизми. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна Аллаһа ла ярда анил габди ан якула ал-аклата фаяхмадуху алейха, ау яшраба шурбата фаяхмадуху алейха." Аллаһ Тәгалә риза булыр шул кылдан ди. Кем ашаганнан соң Аллаһ Тәгаләгә хәмд мактау әйтсә, һәм кем ичкәннән соң Аллаһ Тәгаләгә шулай ук хәмд мактау әйтсә ди. Шуның аркылы без шифа алабыз. Хәтта кием кигән вакытта да. Яңа кием кисәк тә шулай бит. Аның догасы бар, яңа кием кигәннең догасы бар. Алхамдулиллахи аллази разаканихи ва касанихи мин гайри хаулин ва ла кувватин минни. Менә бу дуга чын асылын аңлатып бирә кешенең һәм шушы әйберләрнең. Дугада әйтелә: Аллаһы Тәгаләгә мактау булсын, хәмд булсын. Шушы киемне миңа киендерде, мине ризыкландырды. Мин моңа бернинди көч куәт куймадым ди. Кеше әйтә. Ягъни бу әйберләр миңа тиеш түгел. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән килде бу миңа ди. Шушы дугада. Менә бездә булган һәр нәрсә дә, мөхтәрәм кардәшләр, ул Аллаһның рәхмәте белән килгән әйбер бөтенесе дә. Без теге яхшы булганга түгел, Аллаһның рәхмәте безгә булганга күрә. Машина да шулай ук, кием дә шулай ук, акча да шулай ук, квартира да шулай ук, хатын да шулай ук, ир дә шулай ук, балалар да шулай ук. Бу, мөхтәрәм кардәшләр, безнең кылган гамәлләребезгә бирелгән әйбер түгел. Без көч куйган әйбер түгел бу. Без куйган көч буларның яртысын алырлыкка җитми. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте итеп бирелгән әйберләр. Мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер хәдисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Кемдә кем ашаганнан соң Аллаһы Тәгаләгә мактау булсын, әлхәмдүлилләh дип әйтсә, бу кешегә ди кылган элекеге бөтен гөнаһлары да кичерелер ди. Ашаган ичкәннән соң Аллаһы Тәгаләгә хәмд кылса, бу кешегә кылган бөтен гөнаһлары кичерелер ди. Ни өчен? Чөнки Аллаһы Тәгаләне ул таный бирүче буларак, илаһи буларак, Алла буларак. Танымаса, ул моны әйтмәс иде, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһы Тәгаләдән дип әйтмәс иде бу әйберләрне. Менә монда Аллаһка ышанмаган кешенең гөнаһы чагыла. Әйе, ул культурны гына ашый, матур итеп шулай бит. Ул может вегетарианистадыр әле кеше, шулай бит. Хайван ашамый. Әмма Аллаһы Тәгаләгә хәмд кылмаса, аның кылган бер яхшылыгының да мәгънәсе юк. Чөнки ул Аллаһы Тәгаләне мактамый, шушыларны бирүче. Хәмд, Аллаһны мактау дөрес булсын өчен 3 шарт кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Беренчесе, синдә булган әйберне Аллаһы Тәгаләдән икәненә ышану. Менә кайбер мөселманнар әлхәмдүлилләh дип әйтсәләр дә, әмма булган әйберләрнең Алладан икәненә ышанып бетмиләр. Мәсәлән генә әйтәм. Бу бөтенебездә бар мондай әйбер. Машинабыз белән аварияга эләктек. Булды, машина восстановлению не подлежит. Кайгырабызмы? Кайгырабыз. Кайгырабыз икән, чын күңелдән кайбер кеше хәсрәткә бирелә, бөтенләй депрессиягә бирелә. Димәк, бу машинаның Алладан икәненә ышанмый ул. Ышанмый. Ни өчен? Чөнки без бит бушка килгән әйберне югалтсак, без нәрсә дибез? Бушка килде, китте.
Борчылмыйбыз бит, шулай бит. Ә бу машинаны ул Алладан килде дип уйламый. Сатып алдым дип уйлый, үзенең акчасына дип уйлый. Аллаһы Тәгалә бирде дә, алды да. Биргән вакытта әлхәмдүлиллә дип алдың, киткән вакытта да әлхәмдүлиллә дип әйтергә кирәк икән димәк. Аллаһы Тәгаләнең биргәненә һәм алганына син ышанырга тиеш. Аның эшләгәненә. Шул вакытта, димәк, синең мактавың дөрес була. Биргән әйбергә риза булу. Әз булса да, күп булса да. Биргән әйбергә риза булу. Мөхтәрәм кардәшләр, монда теге анекдот искә төшә, шулай бит инде. Мәчеттә бер таҗик дуга кылып утыра, аның янында Азәрбайҗан намаз укый. Ишеткәнегез бар инде, шулай бит. Тагын бер кат сөйлим. Таҗик кычкырып дуга кыла: "Эй Рабби, миңа 1000 сум акча бир әле." 1000 сум бир әле миңа ди. Теге Азәрбайҗан ишетә дә моны, кесәсеннән 1000 чыгарып бирә теге таҗикка. Шуннан соң таҗик тагын дуга кыла: "Я Рабби ди, миңа бүтән акчаны Азәрбайҗан аркылы бирмә ди, ул яртысын үзенә калдыра ди." Дөресрәге Азәрбайҗан 500 сум бирә, 1000 түгел. Ул яртысын үзенә калдыра ди акчаның ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, әз булса да, күп булса да, шөкр кылырга кирәк. Без кай вакытта Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, әмма Аллаһ Тәгалә безгә тиешенчә бирергә мөмкин. Риза булып алырга кирәк. Берсендә бер кеше керде дә, мәчеттән ярдәм сорады инде. Вот, миңа ярдәм кирәк, туда-сюда акча кирәк ди. Күпмедер җыеп бирдек инде монда, бер 5000 акча җыелгандыр. И урамда тагын бер мөселман кешесе килеп керә. Шул урамнан чыгып барган кешегә бу кеше әйтә: "Бу нәрсә бирделәр миңа? 5000 нәрсәгә җитә инде бу?" дип тегеңә зарланып тора икән. Менә нәрсә дип әйтәсең инде? Сүз юк, шулай бит. Сүз юк. Аллаһы Тәгалә биргәнгә әз булса да, күп булса да риза булырга кирәк. Күпме генә Аллаһ Тәгалә сиңа бирсә дә, ул бирүче. Бирмәсә дә бер сүз әйтә алмыйсың, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм өченчесе, һәм дөрес булсын өчен, Аллаһ биргән ризык, нигъмәттән көч килсә, Аллаһы Тәгаләгә буйсыну. Ягъни Аллаһ Тәгалә сиңа кием биргән икән гаврәтеңне капларга, Аллаһ Тәгаләгә шөкр кыл. Капла син гаврәтеңне. Капла син гаврәтеңне, шулай бит. Аны ачып йөрмә. Аллаһ Тәгалә хатын-кызларга озын итәк бирә, шулай бит. Материал биргән шушы озын итәк кияргә алар нишәтәләр? Кырыеннан кисәләр. Шулай бит. Кырыеннан кисәләр. Аллаһ Тәгалә материал бирмәсә итәккә, әйтер идең инде, шулай бит. Материалы юк моның, ул шуңа күрә аягын күрсәтеп йөри дип. Аллаһ Тәгалә биргән, ул аны кискән. Аллаһ Тәгалә яулык биргән хатын-кызга, ул аның моннан гына бәйләп куя, алтын чыгарып калдыра. Шулай бит. Голливудский стильдә була инде ул. Шулай эшли ул аны. Аллаһы Тәгалә биргән икән, Аллаһы Тәгаләгә син шөкр кыласың. Әгәр син Аллаһ Тәгалә ризык аркылы көч-куәт бирсә, Аллаһ Тәгаләгә буйсын, намаз ук. Көчең бар, көч керде, бас намаз укыйсың хәзерге вакытта. Менә бу Аллаһ Тәгаләгә хәмднең дәресе була. Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә бирде миңа дип шөкр кылмасаң, бу Аллаһ Тәгаләне мактау түгел. Аллаһ Тәгалә миңа акча бирде дип клубларда җирсәң арак ичеп, мин Аллаһ Тәгаләгә мактау кылам дип, шулай бит, ул дөрес булмый. Бу мактау түгел, Аллаһ Тәгалә моны кабул итми. Менә шуңа күрә дә Аллаһ биргән нигъмәтне дөрес итеп куллану, ул шулай ук Аллаһны мактауга керә торган гамәлләр. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Алла бирсә, русчада сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о восхвалении Аллаха Субханаху ва Тааля. Сегодня действительно настроение такое у нас немножко кислое, да? Потому что идет дождь. Вчера такая была хорошая погода. Но этот дождь лучше, чем солнце для снега. От дождя снег тает быстрее, чем солнце. Вот все же хотим, чтобы снег растаял, быстрее наступила весна. Аллах Тааля говорит: ну что хотите, я этого и даю. Пожалуйста. И быстрее наступает весна. Поэтому надо быть довольным тем, что дает Аллах Субханаху ва Тааля. Он знает. Он знает. И он мудрый. И мы должны восхвалять Аллаха Субханаху ва Тааля за то, что он нам дает. Какое же место занимает восхваление аль-хамд в исламе? Самое первое
имя пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, это Ахмад, то есть восхваляющий. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, был самым восхваляющим Аллаха человеком, поэтому его зовут Ахмад. И когда ему давали имя Мухаммад, восхваляемый, это тоже от слова хамд. Оно было очень редко даваемо в те времена среди арабов. Второе. Знамя в раю, которое будет держать пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, и под которым соберутся все пророки и все верующие, называется знамя аль-хамд, лива уль-хамд, знамя восхваления. Это не просто, оно могут называться по-разному, да? Знамя единобожия, например, да? Знамя Ахлюс-Сунна валь-Джамага может называться, но оно называется знамя аль-хамд, восхваление. Третье. Степень заступничества пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, называется макамум махмуд. Это восхваляемая степень, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дает заступничество всем людям на земле. Мы делаем дуа после азана, чтобы пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, было даровано это место и чтобы он сделал заступничество за всех. В день Великого Суда пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Тааля даст наилучшее восхваление, научит ему такому восхвалению, которое еще не делали никто на земле. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сделает это восхваление Аллаху, и Аллах Тааля даст ему право заступничества после того, как он восхвалит Аллаха субханаху ва тааля. Пророк Ибрахим, алейхиссалям, заслужил свое имя Халилюр Рахман, то есть друг Аллаха, близкий Аллаха человек. Как он заслужил? Благодаря своему дуа. Фасубхан Аллахи хайна тумсуна ва хайна тусбихун. Пречист Аллах. Мы должны говорить это, когда мы засыпаем, когда просыпаемся. Валяхуль хамду фис самавати валь арды ва ашиян ва хайна тудхирун. И хвала Аллаху на небесах и на земле, и ночью, и днем. Вот благодаря восхвалению Аллаха субханаху ва тааля Ибрахим, алейхиссалям, получил свою степень Халилюр Рахман. Дорогие друзья, религия состоит из восхваления Аллаха субханаху ва тааля, который Аллах Тааля заслуживает. Вот в этом мире мы хвалим тех, которые порой не заслуживают этого. Но хвалим, потому что надо хвалить. Правильно? Как начальника не похвалишь? Правильно? Хотя с утром пришел, такой толстый весь, опухший, вчера вечером гулял, шиворот на выворот одет, пахнет от него, но что ты ему говоришь? Вы сегодня прекрасно выглядите. Лучше, чем вчера, возможно. Вы прекрасно одеты, у вас хороший вкус, да? А ему уже за 60, он одел мокасины красные, да? И щеголяет в них, как подросток. Говорит, у вас прекрасный вкус, Валерий Федорович. Да, мы его восхваляем. Правильно? Вот, дорогие друзья, Аллах субханаху ва тааля достоин восхваления. Достоин по праву. И что бы мы ни сказали, это будет правдой. И это будет еще недостаточно для него. Потому что мы даже не можем представить, что Аллах Тааля для нас делает. Когда человек нам, официант, преподносит кофе, а что он сделал? Он ничего не сделал. Он за деньги, за твои деньги приносит тебе кофе. Ты ему говоришь спасибо. Правильно? Аллах Тааля дает тебе жизнь, дает тебе пропитание, деньги на это кофе. А ты ему говоришь, не верю. Вот поэтому, дорогие друзья, в этом кроется грех человека, когда он не хвалит Всевышнего. Заслуженно не хвалит. А когда ты не хвалишь того, кто заслужил, это уже само по себе является преступлением. Это уже само по себе является грехом. Первая сура, которая есть в Коране, как начинается? Альхамдулиллахи раббил алямин. Хвала Всевышнему, Господу миров.
начинается именно с слов «Альхамдулилляхи Раббил Алямин». Следующее имя Аллаха – Ар-Рахманур Рахим. Это милостивый и милосердный. Аллах Субханаху ва Тааля, мы восхваляем за то, что Он милостив и милосерден к нам. И только поэтому, дорогие друзья, наши восхваления доходят, а те, которые не восхваляют, живут на этом свете, дышат и пользуются благами, которые Он дает. Альхамдулилляхи Раббил Алямин. Это уже о многом для нас говорит. Религия основана именно на восхвалении Аллаха Субханаху ва Тааля. Само по себе слово «Ля иляха илля-Аллах» оно восхваление Аллаха Субханаху ва Тааля. Потому что мы говорим, никто, ничто не достойно поклонения, кроме Аллаха Единого. Это уже восхваление. Мы не говорим «нет ему равных». Когда мы девушке говорим, да, «нет тебе равных в красоте». Правильно? «Ты свет очей моих». Что только мы не говорим. Хотя это неправда, конечно же. Но Аллах Субханаху ва Тааля, Ему действительно нет равных. Когда мы добиваемся от девушки то, что нам надо, мы говорим, ты уже не свет моих очей. Иди отсюда. Ты тень моей жены. А я женат, оказывается, да? Аллах Субханаху ва Тааля действительно достоин. Достоин этой хвалы. И Аллах Субханаху ва Тааля нет равных. Вот это слово как раз и обозначает хвалу наша ля иляха илля-Аллах Мухаммад Расулуллах. Дорогие друзья, мы должны восхвалять Аллаха Субханаху ва Тааля в любой ситуации. Ситуации бывают очень разные. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, приводит нам пример. Когда умирает у человека ребенок, когда умирает наш ребенок, это страшные трагедии. Страшнее ничего быть не может. Ну, разве что твой любимый Феррари угнали. Для современного человека это страшнее. Потому что Феррари может быть один раз в жизни, а ребенка он еще сделает. Он так рассуждает. Дурак. Умер ребенок у человека. Что может быть страшнее? И Аллах Субханаху ва Тааля посылает к этому человеку ангелов. И спрашивает этих ангелов. «Кабаттум валяда габди». Вы взяли душу ребенка, моего раба? Аллах Тааля говорит. Ангелы говорят, нагам, да. Аллах Тааля говорит, «Кабаттум самарата фуадихи». Вы взяли любимого, плод его сердца, ребенка этого человека? Ангелы говорят, да. То есть не просто был ребенок, а был любимый ребенок. Аллах Тааля говорит, «Маза каля габди». И что говорит мой раб? Как он себя ведет? Ангелы говорят, «Хамидака вастарджага». Он тебя восхваляет и говорит, «Инна лилляхи ва инна иляйхи раджигун». Мы все принадлежим Аллаху и к Нему вернемся. Он говорит, «Инна лилляхи ва инна иляйхи раджигун». Этот человек. Он доволен. Он восхваляет тебя. И тогда Аллах Субханаху ва Тааля сказал, «Ибну ли габди бейтан фил джаннати ва саммуху бейт аль-хамди». Постройте для этого моего раба в раю дом и назовите его домом восхваления. Бейтуль хамд. Вот что будет наградой за то, что мы благодарим и восхваляем Аллаха Субханаху ва Тааля в любой ситуации. А что если мы проклинаем Аллаха, когда умирает наш ребенок? Мы ругаем его и говорим, зачем ты это сделал? За что? Невинный ребенок, да? Зачем ты это сделал? Вот Бог жестокий. Что будет? Ничего не будет. Ни дома не будет, ни ребенок не вернется, ни настроение не улучшится. Ничего не будет. Поэтому мы ничего не меняем, когда злимся или когда недовольны Аллахом Субханаху ва Тааля. Когда раб Аллаха заболевает, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Тааля направляет к нему двух ангелов и говорит им, «Посмотрите, что мой раб говорит тем, кто пришел навестить его.
Если больной, когда к нему приходят посетители, занят восхвалением и возвеличением Аллаха, ангелы сообщают об этом Аллаху. Велик Он и преславен, который знает обо всем. Аллах Та'аля, конечно же, все знает. И тогда Аллах Та'аля говорит: если я умерщвлю этого раба моего, то помещу его в рай. Если больной человек восхваляет Аллаха. Но, дорогие друзья, что современные больные чаще всего делают? Когда приходишь к ним, они восхваляют Аллаха. Чаще всего они жалуются, правильно? Тут болит, там болит, лекарства дорогие, врач плохой, медсестра страшная, клизму делает каждый день. Да? В основном жалуются больные. Но тот, который пересилил себя и восхваляет Аллаха Субханаху ва Тааля, Аллах Та'аля говорит про него: если я его умерщвлю, то есть он умрет от этой болезни, то помещу его в рай. Если сейчас нам скажут: умрешь ли ты сейчас, но с гарантией, что попадешь в рай, кто откажется от этого? Кто откажется от этого? Только дурак откажется. Правильно? Потому что все, умерли, в рай попали. Заболели, умерли, в рай попали. Когда мы заболеваем, нам страшно умирать. Страшно. Нам страшно умирать. Когда человек заболел, лежит с температурой, а сейчас даже от температуры умирают, он думает: вот что будет, если я заболею? Что будет с детьми, с домом? Что будет с бизнесом, с работой? Куда они все денутся? Как они проживут? У тебя благородное намерение, и ты говоришь: я еще слишком молод. Мне еще рано. Иногда пишут: да, помогите этому человеку, он и слишком молод, чтобы умирать. Он так хотел жить. Или он так хочет жить. Дорогие друзья, когда человек восхваляет Аллаха Субханаху ва Тааля, ему будет даровано лучше, что ожидает его в будущем, в этой жизни. Это рай. Если исцелю его, то есть если он исцелится, то заменю его мышцы лучшими мышцами, его кровь лучшей крови и прощу его грехи. Понимаете? Если ты восхваляешь Аллаха во время болезни, ты станешь еще сильнее после этой болезни. Еще сильнее станешь. У тебя мышцы станут лучше, кровь у тебя обновится, перезагрузка. Да? У тебя произойдет перезагрузка. Такая божественная перезагрузка. Но только с условием, если ты будешь Аллах Та'аля хвалить, восхвалять. Поэтому, дорогие друзья, восхваление Аллаха Субханаху ва Тааля, мы не только восхваляем Аллаха, мы не только отдаем должное, но еще получаем за это себе вознаграждение. Потому что благодарный человек, благодарный раб, который восхваляет Аллаха Субханаху ва Тааля, он заслуживает милости Аллаха Субханаху ва Тааля. Ведь нам нравятся именно те люди, которые нас хвалят в этом мире. Конечно, если это искренне. Нам нравятся те люди, которые нас любят. Не которые просто пользуются нами, а искренне любят. И вот восхваляющий Аллах Субханаху ва Тааля человек, раб его, это тот, который искренне любит Аллаха Субханаху ва Тааля. И Аллах Субханаху ва Тааля в Коране говорит, всем известный аят, бисмиллахи рахмани рахим, «Фадкуруни адкуркум вашкурули валя такфурун». Вспоминайте обо мне, и я вспомню о вас. Будьте ко мне благодарны, не будьте неверными. Вот слово «куфр» идет противовес словам «шукр» и «хамд». Не восхваляющий Аллаха человек — это как раз и есть неверующий человек, который не признает истину, который не хочет благодарить Аллаха именно по праву. Поэтому он называется неверующим. Он называется по-арабски кафир, скрывающий, если дословно перевести. Скрывает веру, скрывает благодарность, которую Аллах Субханаху ва Тааля заслуживает. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.